Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда уникаль операция уздырдылар. БСМП табиблары корсак аортасы аневризмасын дәвалауда яңа методика кулланды. Төзекләндерелергә тиешле 18 ишек алды сайланды. Безнең ишек алды программасына койсам йортлар керде. Безнекеләр булдырам. Чаллы татар драма театры һәм аның сәнгать җитәкчесе театрны прокачку бөтен Россия проектында җиңү яулады. Статистика буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 146 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 16 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 41280 очрагы билгеле, аларның 34198 терелгән, 15 узган тәүлектә. Чаллы табиблары уникаль операция ясады. Ашыгычы ярдәм күрсәтү хастаханәсендә дөньяда беренче тапкыр корсак аортасы аневризмасын дәвалауда яңа методика кулландылар. Шул рәвешле табиблар пациент бөйрәләре эшчәнлеген саклап кала алды. Яңа методика турында тулырак киләсе материалда. Аневризм башкача корсак аортасының киңәюе, куркыныч авыру. Күпчелек очракта ул үлемгә китерә. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенең рентген хирургы Марат Шәрәфетдинов әйтүенчә, операция тагын шул ягы белән катлаулы. Пациентның бер бөере аскы якка төшкән. На самом деле это очень редкий вариант, когда почка смещается в таз, так называемая тазовая дистопия почки. В чем была сложность операции? Сложность была в том, что мало того, что вот расширена вот эта подвздошная артерия, от нее питается вот эта вот самая дистопированная почка. Гадәттә монда очракта проблемалы бөерне кисеп кенә алалар. Тик бу юлы табиблар яңа ысул кулланырга булдылар. Пациентның корсак аортасына кыска вакыт эчендә эндопротезлау уздырдылар. Бөерне саклап калу өчен әгъзаның кан тамырына стенд урнаштырдылар. Операция тәнне кисмичә генә үтте. Монда операциянең Россиядә генә түгел, дөньяда да әле уздырылганы юк. Нам нужно было, по сути дела, у этого пациента сделать 5 операций. То есть мы должны были закрыть аневризму подвздошной артерии, мы должны были восстановить проходимость внутренней подвздошной и наружной подвздошной, мы должны были сохранить проходимость почечной артерии, и мы должны были выключить аневризму брюшной аорты. То есть это вот несколько операций, и, соответственно, мы их сделали где-то, учитывая там то, что были всякие, проводилась анестезия, подготовка и прочее, то есть сам этап операции был где-то, наверное, около 3 часов. Дөрес үткәрелгән дәвалау һәм табиблар осталыгы нәтиҗәсендә пациентның гомеренә куркыныч янамый. Барлык әгъзаларының эшчәнлеге сакланды. 61 яшьлек шәһәрдәшебез үзен яхшы хис итә дип белдерде табиблар. Пациенту после выписки подобрана оптимальная медикаментозная терапия по поводу его давления, чтобы для следующих событий, связанных с сосудистыми осложнениями, не случилось. Пациент наблюдается у кардиолога по месту жизни, в том числе в нашем центре, потому что это уникальный случай. Мы сами пациентов наблюдаем, проводим диагностические мероприятия, то есть контрольное УЗИ сосудов, контрольная компьютерная томография. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсе белгечләре уникаль операцияны Мәскәү халыкара конгрессында тәкъдим иттеләр. Лилия Хабибжанова, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы халкы тавыш бирү юлы белән беренче чираттан төзекләндерелергә тиешле 18 ишек алдын сайлады. Безнең ишек алды президент программасы координаторы Венера Камалова алдагы елларда ишек аллары исемлеген муниципалитетлар формалаштырылганлыгы турында сөйләде. Алар халыкның тәкъдимнәренә, исәтүләренә һәм шикаятьләренә таянган. Быел исемлек шул исәптән кешеләрнең тавыш бирүләрен исәпкә алып формалаштырылган. Аңа Татарстанның 200 ишек алды кергән ремонтның йомгаклау паспортларын төзелеше сезоны башланыр алдыннан мәгълүмати стендларда урнаштырылачак. Венера Камалова шулай ук идарәче компанияләргә яңа ишек алды җиһазларын ничек кабул итәргә һәм озак вакытка җитсен өчен аларны ничек файдаланырга кирәклеген дә җиткерде. Коммуналь хезмәтләр өчен семинарлар үткәрелде. Барлыгы 2022 елда Чаллыда республика программасы буенча 81 ишек алдыны яңартырга планлаштыралар. Чаллы татар драма театры һәм аның сәнгать җитәкчесе Олег Кинжагулов театрны прокачку бөтен Россия проектында җиңү яулады. Труппа ничек мондый уңышка ирешә алган тулырак Лилия Гатина материалында. Җиңү юлында беренче адымны Аяз Гыйләҗев исемендәге татар драма театры язын ук ясады. Ул чакта гариза бирдек, яңа программалар һәм методикалар эшли башладык дип искә ала сәнгать җитәкчесе Олег Кинжагулов. Шуннан соң инде менә бөтен методикаларның, бөтен концепциясын тудыру буенча эш барды. Беренчедән инде шул сайт буенча эшләр эшләнде Мәскәү дизайнерлары белән һәм Аллаһы бирсә яңа елда эшли башлаячак һәм ребрендинг
Театрны прокачку Россия театр әхірлері бірлігінің яңа проекты. Ол Россия мәдәниет учреждениелеріне комплекслы ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Быел бу проектка 26 коллектив гариза берген, оларның 4-се иң яхшысы, шул исәптән Чаллы театрда. Плечи к ушам, снова сильно напрягаем ягодицы, кисти, мышцы лица. Испугались. 15 декабрдан проект кысаларында Татар драма театры артистлары өчен мастер-класслар узачак. Инде 21 декабрда театр труппасы шәһәр халкын татар халык хикәятләре мотивлары буенча Айгөл Әхмәтгалиева иҗат иткән чираттагы Чәчәк күлмәк премьерасы белән шаккатырга планлаштыра. Шулай ук сәхнәдә яңа ел спектакльләрендә күрсәтәчәкләр. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Біз сіздің есігізге түшірәбіз коронавирус инфекциясы білән аурушылар саны арта, прививкам ясатырға ашығыз үшін ки ол вирусны юқтырмас үшін ең ышанышлы сол өзегіздің һәм якыннарыгыздан саклағыз. Бүгінгі шулар еді, мен Алина Валиева. Сіздің білән сау булашам, ихтибарыңыз үшін рәхмәт, сәлемет болыңыз. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. С 20 по 26 декабря. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Мужская верхняя одежда Nordwind с терморегуляцией. Имеются очень большие размеры. Только в магазинах «Аталсу». Кадровый центр «Работа России» информирует. В рамках реализации постановления Министерства труда, занятости и социальной защиты Республики Татарстан о квотировании рабочих мест для инвалидов на 2022 год работодатели имеют возможность трудоустройства инвалидов на арендованные рабочие места. Подробности по телефонам 52 49 89, 52 52 12.